Әлем тұтқан әрәм булмас дейді татар халық мәкале. Исәнмесез, мөхтәрәм телевизор караучылар һәм уенда катнашучыларыбыз. Бүген башваткычта кунакта булачак журналистлар. Казан Федераль университетының югары журналистика мәктәбе шәкертләре. Үзләре белән якыннанрак танышыгыз. Беренче катнашучыбыз Әдилә Закирова. Алкышлап куйган өзенә. Әдилә, сәлам. Исәнмесез? İkinci oyunçumuz Alsu Mansurova. Hem indi üçüncü katnaşuşumuz Liliya Gıymazova. Kızlar, oyunumuzni başlap jibergençe, men indi bugünkü başlatqıç tapşırığının qaidaları bilen sizni biraz gana tanıştırıp o'tirga tiyishman. Mana shu ekranga bizning shaqmaqlar berilajak. Shaqmaqlarda 23 so'rovning javobi yashirilgan bo'lar. Albatta, endi so'rovni taqdim etarman men sizga, siz menga javobni yangratib borasiz. Javobni yangratirish uchun albatta ustellaringizda tüymelarga bosib qo'yga kerak bo'lar, yaraymi? Shunisini aytib o'tira kerak, başlatqıç tapşırığı o'zinchalikli shu yog'i bilanda har bir o'yinda qatnashuvchi bugun bo'lak bilan qaytib ketashak degan so'z. Endi o'yinimizda eng ko'p ball yig'an o'yinchimizga biz eng ozaqdan taqdim etashakmiz super o'yin. Super o'yinda qatnashib, shu super so'rovga motor ettirib javob topshira olsangiz, super bo'lakni avtomobilni o'tib qaytib ketashaksiz. Qizlar, o'yinimizni boshlab jiberamiz. İxtibor ekranlarga birinchi so'rov ustdan osqa 5 harfdan turgan so'z. Hozir men sizga so'zlar o'qib o'tam. Mana shu so'zlar yanashasini nindi so'zni qo'llanirga bo'lar ekan, ixtibor bilan tinglagiz hali. Ushli, qurush, qavri, ballu. Eng birinchilardan bo'lib bizning Adila yolg'ishmasam temaga bosdi. Adila, javobni sendan kutamiz, rahmat. Qalam. So'zda yo'q, qalam durust. Bir ballni topshiramiz Adila senga. Jurnalistika bo'ligina nechagrak kelib ilaktigizsiz? Bu hunarni ne uchun sayladingiz? Shul turda söylab o'tingiz hali. Adila, boshlaydi o'zingdan. Men o'zim jurnalistikaga 1-sinfda keldim. Shunda men yozg'alashtirg'ali edim. Lekin yoz kuni men qatnashdim TNV belgisida, ham shul TNV belgisida jengib, men kirdim o'qirga. TNV aşa, TNV aşa. Menga bek yoshada ул belgiga әзерлек процессы. Шуңа күрә мин тәгаенләдем һәм менә шунда укырга кирдем. Мин үзем 2нче курста белем алам. Шунысын әйтеп китәргә кирәк, әйдә ТНВ-га дип аталган бәйге иде ул, шулай ук. Журналистика факультеты һәм Татарстан Яңа Гасыр телерадио компаниясе белән берлектә оештырылган бәйгедә син җиңеп чыктың да һәм шушы журналистика бүлегенең шәкерте булдың да куйдың. Афәрин үзеңә. Яхшы. Кызлар, сезнең дә Мин дә шул бәйгеләр белән күбрәк бәйле рәвештә кирдем дияргә була инде. Әмма мин әле мәктәптә укыганда ук төрле олимпиадаларда катнаша идем. Әдәбият буенча, татар теле буенча һәм инде гел әйтеп килә идем, мин филологиягә керәм дип инде. Әмма 11нче сыйныфтан соң имтиханнарны бирдем дә, үземнең аттестатымны тапшырдым филология бүлегенә, хәтта бюджет урынга да үттем. Әмма бераздан соң миңа шалтыратты таныш кызым. Менә безнең Әлмәттән Әлмәт таңнары дигән гәҗит бар бездә районда. Шушы гәҗиттән максатлы урын журналистика бүлегенә керә торган инде. Һәм шушында укырга керергә теләгең бармы дип сорады. Мин инде канатлана киттем Казанга. Кире аттестатымны алып, шушы бүлеккә тапшырдым һәм хәзер шушында белем алам. Мен журналистикага 10нчы сыйныфта килдем. Нәкъ менә 10нчы сыйныфта укыган вакытта мин беренче тапкыр кулыма каләм алып карадым. Һәм бу миңа бик тә кызыклы булып тоелды. Шуннан соң мин Ялкын журналына язырга кирештем. Инде 11нчы сыйныфта укыган вакытта май айы соңгы кыңгырауга гөрләп әзерләнгән вакытта миңа Ватаным Татарстан уздыручы бер бәйге тәкъдим иттеләр һәм нишләп әле мин үземне сынап карамыйм дип, мин шушы бәйгедә катнашырга булдым. Һәм инде шушы бәйгедә җиңеп чыктым. Бүгенге көндә мин журналистика бүлегендә белем алам һәм Ватаным Татарстан газетасында шулай ук эшлим. Форсаттан файдаланып, үземнең бүген инде хезмәттәшләремә, үземнең остазларыма, Гөлнара Ильясовнага, Илнар абыйга, Гөлинә апаларга барысына зур сәламнәр юллыйм. Һәм бүген биредә басып торуым белән, һәм журналистика бүлегендә укуым белән бик горурланам һәм бик шатланам моңа.
Менә бит, нинди матур сүзләр яңгырады. Сәламнарны җиткердек, сезгә алкышлап куйдык. Афәрин кызлар. Дәвам итәрбез алга табам. Чираттагы сорау үстән аска. Икенче сан 3 хәреф. Татар халык мәкалендәге төшеп калган сүзне табырга кирәк булыр. Кас канаты каләм булыр. Яссаң сәлам шушы булыр. Нәрсә булыр бу, Лилия? Хат. Лилия дөрес. Чынында шулай, хат һәм 1 балл синеке. Сулдан унга 6-нчы сан 5 хәреф. Исеме кирәк булыр бу шәхеснең танылган журналист. Татарстан яшьләре гәҗитенең баш мөхәррире. Атлас Гафиятов. Дөрес, Татарстан яшьләре гәҗитенең баш мөхәррире Атлас Гафиятов. Лилия, сине тыңладык. Ватан Татарстан гәҗитендә дин шулай бит. Менә башка кызларныкында ишетәсе килә. Сез кайларда эшлисез? Мин үзем ТНВ укырга кергәч, практиканы узам ТНВда. Мин хәбәрләрдә үзем, һәм шулай ук мин манзарага килеп, мин берничә сюжет төшерәм. Һәм беләсезме, миңа бик ныгышый. Бер сюжет ул бер тормыш, бер гомер, аның эшен әлбәттә тамашачы күрми, аның артында күпме эш. Ләкин хезмәт торганын. Күпме хезмәт торганын. Ләкин аңа да карамастан безнең хезмәт бик кызык. Бу кумыш әйтмиме, уку белән эш бер-берсенә? Алар бит бәйләнгән. Бәйләнгән булу белән. Безне укуда да сырыйлар. Алар безгә ярдәм итеп торалар, Кайсыдыр журналларга, мәсәлән, безнең остазларыбыз, әйдә язып карамыйсыңмы дип үзләре дә бездән сорыйлар. Шулай ук мин язам Шәһри Казанга. Һәм язма да журналистика кирәк бит инде, ул төшереп кенә булмый. Һәрбер сюжетларның нигезендә дә текст бит инде. Шул осталыкны да шомартырга тырышабыз. Ярар, яхшы. Алсу, сез кайларда? Мин үземдә бит инде Әлмәттән укырга кергәч, Әлмәт район гәҗитенә язам, Әлмәт таңнары дип атала ул. Ләкин ара ерак булганга күрә инде анда бик еш язылмый, әмма Казанда да безнең гәҗит журналларыбыз шактый. Монда Әдилә әйткән Шәһри Казан гәҗитенә язабыз. Анда безнең аерым яшьләр өчен рубрикабыз бар. Шулай ук шушы гәҗит өчен без подкастлар эшлибез. Подкастлар яңа жанр инде ул журналистикада. Һәм тагын миңа үземә якын бер эш дип әйтергә була инде ул хәзер Инстаграмда төрле аккаунтларны үстерү. Башкача әйткәндә ул СММ кебек бара инде. Төрле гәҗит журналларның Инстаграмнарын үстерү, социаль челтәрләрен. Менә шушы эшне якын итә. Ярар, яхшы. Алсу, син Әлмәт таңнарын ташлап бетермә инде. Бер дә булмаса хат язып булса да сал, яме, үзеңнең яңалыкларыңны, хәбәрләреңне. Кызлар, дәвам итәбез уеныбызны. Сулдан уңга 10-нчы сан 4 хәреф. Сатираның туганы. Юмор буладыр бу. Шулайдыр шул. Һәм ул дөрес буладыр шул. Бер балны сиңа тапшырабыз. Нинди темаларга язасыз? Миңа шәхсән социаль тематика эше, чөнки мин журналист булам дигәч тә нинди миссияны куям үз алдыма. Журналист ул халыкка ярдәм итәргә тиеш. Әгәр дә син журналист буласың икән, син әзер бул, син гомереңне халыкка тапшырачаксың. Һәм минемчә журналист ул бик кулай профессия кешеләргә турыдан-туры ярдәм итәр өчен. Һәм социаль тематиканы күтәреп, без бик күп катлаулы проблемаларны чишә алабыз. Алсу, сезнеке ничегрәк? Мин инде күбрәк яшьләр темасына язырга яратам. Үзебездә бит инде яшьләр, хәзер үсәбез. Барысы да яңа әйберләр кирип тора инде, һаман сайын үзгәрешләр диергә. Әмма тагын бер якын иткән тема диергә була инде ул хатын-кызлар темасы һәм чын зыялы татар хатын-кызы нинди булырга тиеш. Сөембикә журналын барыбыз да беләбез. Шушы журнал форматындарак материалларны мин якын итәм. Яхшы, Алсу. Лилия, сез ниләр турында язып саласыз? Мәдәният темасы барыбер үземә якынрак. Мин шул темадан башладым. Безнең газетада аерым рубрикабыз да бар. Чулпан Гарифуллина белән без аны алып барабыз. Без җырчылар, театр артистлары, телевидениедә алып баручылар белән хәбәрләшеп, шулар турында язабыз. Һәм әлбәттә театр, концертларга да йөрибез. Булар турында инде газета битләребезгә язып чыгабыз. Лилия, мен әйтәм, минем белән дә бер аралашып аларсың әле, яме? Әлбәттә. Алла бирсә. Ярыймы? Уңышлар! Эшләрегездә, кызлар. Яхшы, дәвам итәбез. Чираттагы сорау. Бу авыр сорау, кызлар, игътибар. Өстән астка 3-нче сан 7 хәреф. Авыр сорау дигәч инде
балны да икене бирәм дигән сүз. Шуңа күрә игътибарлырак булыгыз, ярыймы? Габдулла Тукайның әдәби тәхәллүсе кирәк. Әлбәттә, алар инде бик күп булган. Белүемчә, 20дән артык дип хәтта. Шүрәле, Фиакут, шәп кеше тик тормас, хөт, милләтче. Әйе, басты безнең Әдилә тимәгә. Мусафир түгел микән бу хәрефләр Андый да бар, ләкин монда туры килә торганы түгел. Менә шәп итеп язган инде. Алсу әйтеп каралы. Гөмбер түгелме? Шул булмый. Шулай дөрес. Алсу балны сиңа тапшырабыз. Икене хәтта берне дә түгел. Сез тәхәллүсләр кулланасызмы язган чакта? Минем мәктәптә бик шәп бер укытучы бар иде, химия укытучысы. Мин үзем химия бирмәдем, ләкин бик якын иде инде ул миңа укытучысы. Һәм без аны белән хәзер дә аралашып торабыз. Джумакул абыйга сәлам. Һәм шулай яза инде бу миңа. Син әйдә сиңа тәхәллүс уйлыйбыз дим. Әйтәм, нигә инде кирәкми үз исемем белән языйм әле? Юк, әйдә ди инде бу хәзер уйлый башлады. Әйдә син Әдилә Сандугач булды, Әдилә Закир булды. Әйтәм, юк, лучше мин үзем генә булып калам да, шулай итеп мин хәзер Әдилә Закирова гына дип язам. Безнең шундый фән бар, сатира дип атала инде, һәм без анда Габдулла Тукай кебек менә шундый сатира юнәлешендәге материаллар язабыз. Һәм инде бу практика өчен генә инде безгә укытучыбыз кушты шушындый кушаматларыбызны дип әйтергә инде уйлап чыгарга. Уйладык та төрлесе булды инде, әмма бик ошаганы алай килеп чыкмады. Барыбер дә без хәзер уйлау стадиясында гына әле. Барыбер да берәр вариант бармы? Булыр, ләкин әйтмим. Әле монда әйтмисез? Юк, әйтмим. Мин әтиәнием кушкан исемемне яратам, һәм инде үзебезнең фамилиямны да мин яратам. Шуңа күрә мин үземнең мәкаләләрем астына үзем исем фамилиямны куям. Лилия Гыймазова булып калам. Бик матур яңгыр исемнәрегез, әтиәниләрегез шул чаклы матур исемнәр кушкан. Ничек булса да без сезнең язмаларны укып барыбыз, Алла бирсә. Рәхмәт, кызлар. Үстән аска, 4нче сан 3 хәрефтән торган сүз. Батыр турындагы әкиятләрне гадәттә шушылайрак язып башлыйлар инде. Шушыны узасын ай узасын ел уза. Көн узасын ел уза. Ай узасын ел уза диләр. Дөрес, Лилия, балны сиңа тапшырабыз. Көне-төне гел язып кына утырмый торгансыздыр бит инде. Буш вакытларыгыз бардыр. Әзме күпме буш вакытлар килеп чыкканда нәрсәләр белән шөгыльләнергә яратасыз? Гомумән журналистикага гына баш белән кирип киткән кызлар түгелдер бит инде сез. Мин үзем буш вакытта балалар белән эшләргә яратам. Минем бөтен җәем уза балалар белән. Мәсәлән, быел мин Сәләт Сабага бардым әйдәман булып. Шул уңайдан тагын сәлам әйтәм Сәләт Саба сәл кешеләренә, әйдәманнарына, баш җитәкләренә бик зур сәлам. Шулай ук мин хәзердә уку башлангач та балалар белән эшлим. Хәзер инде кешеләре белән без уйныйбыз һәм беләсезме, безнең киләчәк өметле икән дип торам мин аларга карап. Алла бирсәйме? Ярар, яхшы бик әйбәт. Ял көннәрендә мин авылга кайтып китәргә яратам. Анда рухи яктан байып киләм. Авылны бик яратам. Үзем мин Мамадыш районы Кече Кирмән авылы кызы. Йөз чишмәсе белән дан тоткан Ринат Мөхәммәдиевләр, Варис Галиләр, Рафаил Газизовлар белән дан тоткан Кече Кирмән авылына мин шуңадыр да инде анда кайткач мин чын мәгънәсендә ял итәм. Һәм шулай ук мин буш вакытларымда китаплар укырга яратам. Аеруча яратып укый торган авторларым ул Мөхәммәд Мәхдиев һәм Марат Кабировны ахыргы вакытта мин аны яңа яктан ачтым. Мин менә Тулай торакта торам үзем, һәм безнең анда студентлар оешмасы бар. Һәм шушы студентлар оешмасы Тулай торакта яшәгән барлык студентларның яшәү уңайлы булсын өчен, барлык шартлары җайлы булсын өчен инде без тырышабыз. Һәм мин шушы оешмада мәдәни бүлекне алып барам, җитәклим. Һәм шушы бүлектә инде без төрле чаралар оештырабыз, аларга баллар җыярга булышабыз. Шулай итеп яшәп ятабыз. Һәм инде Булайда мин үзем иҗат кешесе буларак күбрәк җырларга да яратам, җырлар яздырам. Шулай. Бу сүздән соң берәрне җырламый булдыра алмыйсың. Шуңа күрә чакырабыз сине сәхнәгә. Бүләк ит әле безгә яраткан бер җырыңны. Әйдәле, рәхим ит әле.
Рамашкалар сөйшешегі мәхәбәтні сүзсіз аңлата. Мәңгі жауап ізлей бір сұрауға, яратмайдыр бәлки ярата. Мәңгі жауап ізлей бір сұрауға, яратмайдыр бәлки ярата. Рамашкалар үміт шешегі құяшлы ақ бәхіт үләшә. Минем кебек мәхәббәт өчен соңгы ташка кадәр көрәшә. Рамашкалар үміт шешәге құяшлы ак бәхет үләшә. Минем кебек мәхәббәт өчен соңгы ташка кадәр көрәшә. Рамашкалар минем шешәгем бүләк итте аны сөйгәнем. Бер кемгә дә әйтми торган серне мин аларга гына сөйләдем. Бер кемгә дә әйтми торган серне мин аларга гына сөйләдем. Рамашкалар үміт шешәге кояшлы ак бәхет үләшә. Мәхәббәт өчен соңгы ташка кадәр көрәшә. Рамашкалар үміт шешәге кояшлы ак бәхет үләшә. Минем кебек мәхәббәт өчен соңгы ташка кадәр көрәшә. Әфәрин олсу! Bir balını sina менә hiç kızганмый тапшырамын. Шул чаклы матур җырладың. Әгәр дә син журналист булып китмәсәң, һич югы җырлап йөрә әлеме? Шулай әйтермен. Яр. Чираттагы сорау өстән аска 5нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Информация. Яңалык. Монда хәбәр туры килә. Монда хәбәр туры килә һәм ул дөрес Лилия бал синеке шушыгыз белдә. Сулданыңға 7нче сан 5 хәреф. Тәмамланган уйны белдерүче гыйбарә. Иң беренче басты безнең әдилә. Һәм ул нәрсә әдилә? Татар теле укытучыбызга Розалия апага рәхмәт. Бу сүз җөмлә. Җөмлә дөрес. Һәм шушы җавап сиңа чираттагы балны алып килә. Кайсы фәннәрне яратып укыйсыз гомумән? Мәктәптә менә әйтеп киттегез, име мәктәптә яратып укыган фәннәрегез, университетта яратып укыган фәннәрегез, менә өстенлек бирә торган фәннәре бармы? Менә шушы фән булмаса, мин укып та тормасым университетта дигән мизгилләр була торгандыр. Біз Алсу белән бер мәктәптә укыдык. Әлмәт шәһәре Реза Фәхретдин исемендәге 1нче гимназия, татар гимназиясе һәм менә ис китәрлек минем истәлекләрем, бөтен укытучыны да шундый җылы итеп искә алам. Гомумән мәктәп елларым белән мин бик канәгать. Мин бөтен кешегә дә тәкъдим итә алам ул мәктәпне. Һәм шунда безнең Розалия апабыз безгә хәзер без нинди бар, безне менә шундый итеп ул бик күп көч куйды менә монда басып торыр өчен дә. Ул безнең татар теле укытучыбыз. Ул безне олимпиадаларга йөртте, бәйгеләргә йөртте. Монда практика, теория гына түгел, ул безне сәхнәдән курыкмаска өйрәтте. Ул безнең хәзер дә иң якын дусларыбызның берсе. Универда шулай ук безне укыта Халиса апа Ширмән, шагыйрә. Ул безне укыта татар телен шулай ук һәм ис китәрлек, бик шәп остаз, дәресләре бик кызык. Була шунда вакытлар, беренче пара 8:30-да, ну барасы килми инде, торасы да килми. Соң ятыла, язабыз төне буе. Менә Халиса апаның парасына мин һәр вакыт барам. Һәм шулай ук мин бик яратам инглиз теле дәресләрен, бик көчле алып барыла менә. Шуның өчен дә бик рәхмәт. Минем дә мәктәп елларым шәп узды, әйтеп үткәнчә инде татар теле укытучыбызга бик зур рәхмәт. Һәм шуны әйтеп үтәсем килә, безнең кафедрабыз бик җылы. Безнең Васил абый Гарифуллин инде, Рәсима апа, Сабирова, Ләйлә Рәшит кызы, барсы да алар күп. Безнең укытучыларыбыз һәм инде шушы кафедрабызда без бер зур гаилә кебек, һәм нинди генә фән булмасын, барсы да үз җылыларын биреп укыталар. Шулай ук практикаларга
безне сабый балалар кебек өйрәтәләр, аңлаталар, барсында тикшерәләр. Менә шулай шушындый җылы атмосферада без. Мин үзем 2 мәктәптә укыган кеше. Мин 9нчы сыйныфка кадәр үзебезнең Кече Кирмән авылы мәктәбендә укыдым. Аннары инде 9 еллык мәктәп булу сәбәпле 10-11 сыйныфны күрше авылга, Урта Кирмән авылына йөрдем. Автобуста, кышкы салкыннарда ул елларны инде җылылык белән дә, суыклык белән дә искә алган чаклар була, әлбәттә. Мәктәптә укыткан һәрбер укытучыма мин рәхмәтле. Бәлки кайберләрен укыган дәврдә яратып та бетермәгәнмендер, ләкин менә артка карап уйланасың, хәзер инде 2нче курста белем алам. Аларның һәрберсе дә һәркайсының дәресләре, һәркайсының әйткән сүзләре, киңәшләре безнең тормышта бик кирәк. Дәресләрдән бигрәк менә шул киңәшләре, әйткән җылы сүзләре, баглаган өметләре безгә юл күрсәтә. Без Әдилә белән курсташлар, безне Халис апа Ширмән укыта дип ул сөйләп узды инде. Мин дә аның параларына бик яратып йөрим. Һәм инде алсу белән дә бик килешәм. Безнең кафедрага җәеп җылы һәм бик менә тулы бер гаилә кебек кафедра. Һәрбер бүгенге көндә укытучы һәрбер укытучыма рәхмәт әйтәсем килә, чөнки алар безнең киләчәккә юл күрсәтәләр бүгенге көндә. Чираттагы сорау Сулданонга 11нче сан 4 хәрефтән торган сүз булыр. Риза Фәхретдин баш мөхәррир булып эшләгән журнал. Беренче басты безнең Лилия Төймәгә. Лилия, җавап синнән. Шура. Шура журналы һәм ул дөрес. Бал синеке. Без алга таба дәвам итәрбез. Өстән аска 8нче сан 8 хәрефтән торган сүз. Россиядә төрки татар телендә нәшер ителгән беренче газета. Ялгышмасам, Алсу Төймәгә басты беренчеләрдән булып, һәм җавап синнән, Алсу. Тәрҗеман. Тәрҗеман. Ул дөрес җавап. Балны тапшырабыз үзеңә. Нәширә Исмәгыйль Гаспринский, хатыны Зөһрә Акчурина аның таянышы, ярдәмчесе була. Ул барлык бирнәсен басмахана ачу, типография эшләрен оештыруга тота. Үзе көне-төне редакциядә эшли. Милләт файдасына дип бөтен байлыгын тоткан хатын-кызларыбыз булган бит безнең менә заманында. Кызлар, карагыз әле, сез шундый батырлыкларга барыр идегез микән, ничек уйлыйсыз? Әгәр дә ниндидер олы максатка дип, ниндидер зур эш һәм үзеңнән соң эз калдырырлык эш булса, минемчә акчага, байлыкка гына ябышып ятарга дөрес түгелдер һәм ул заманда әлбәттә авыррак булгандыр инде. Ләкин хәзер әйе дип җавап бирә аладыр инде бөтен кеше дә. Белмим, Әдилә. Бу урында тамашачылар ай-ай-ай, Әдилә, ай-ай, Әдилә, шул шаклы юмарт кыз икән дип утыручылар бар инде. Ярар, Алсу, син ни диярсең? Менә минем бер хыялым бар. Ул бәлки һәрбер журналистның шундый хыялы бардыр инде, үзеңнең журналыңны яки гәҗитеңне булдыру. Минем дә андый хыялым бар. Ул мин аның нигезен сала башладым. Мин дә аның өстендә эшли башладым. Әйтеге, русча әйткәндә контент планын төзедем. Нәрсә турында булачагын да уйладым. Һәм шушындый максатыма миңа бер әйбер дәҗәл булмас иде. Һәм инде чынлап та бу эш килеп чыкса, бөтен дөнья белерлек инде. Мин моңа бик риза. Бу эшне эшләп чыгам. Аша калсаң, үзеңнең гәҗит журналыңны җибәрерсең, ссылкасын, сылтамасын ярыймы? Укып барыбыз, Алла бирсә. Яхшы, Лилия? Әлбәттә инде журналистикага килгәнбез икән, без барыбыз да җәмгыять өчен файдалы эш кылырга тиешбез. Бу журналистиканың бурычы да әле. Һәм әгәр дә минем каршыма менә шундый эш китереп куялар икән, ни өчен әле шундый сорау китереп куялар икән, ни өчен әле мин аңа әйе дип җавап бирмәскә тиеш. Biz alga taба дәвам итәрбез. Сулданонга 12нче сан 5 хәреф. Синонимын табырга кирәк. Хәрәкәтчән. Йылдам. Җитез. Җитез һәм ул дөрес. Җитез генә әйттереп, без башкаткычның яртысын чишеп татканбыз бит. Кайсыбызның күпме бал җыйганын игълан итеп алыйк әле без. 3 бал иясе Әдилә Закирова. Әдилә, калышма, җитезрәк бул. 1 бал белән генә өстенлек алып бара безнең Алсу Мансурова. Һәм инде тыныч кына, матур гына 6 балны үзенә алып куйды Лилия Гыймазова.
Biz oyunımızı alğa taба davam eтербез. Üstten asqa 18-нче сан 5 хәрефтән торган сүз булыр. Ир-ат исеме. Ирешүче, барып җитүче, кавышучы, кушылучы мәгънәләрен аңлата бу исем. Сезнең остазыгыз. Амалсу җавап синнән. Васил абый. Шулай булмыйны. Алкышлап җибәрегез. Казан Федераль университетының милли медиа чаралары кафедрасы мөдире, филология фәннәре докторы, профессор, Татарстанның атказанган фән эшлеклесе Васил Захит улы Гарифуллин. Кызлар, ул үзе дә биредә, менә сезнең кебек шәкертләрне кайгыртып йөргән көннәре, бирегә чакырып сүз бирик әле. Рәхим итегез. Миндә инде кызларыбыз кебек үзебезнең югары журналистика мәктәбе исеменнән кайнар сәламнар алып килдем. Журналист кадрлар әзерләү буенча бик бай традицияләребез бар. Узган гасырның 60-нчы елларыннан бирле, менә инде 60 елга якын без журналист кадрлар әзерлибез Татарстан эчендә, элекке СССР, бүгенге Россия һәм чит илләр эчендә медиа чаралары өчен һәм бик күп меңнәрчә шулай танылган каләмияләре әзерләнеп чыкты бу мәктәптә. Бер генә мисал әйтәсем килә, менә безнең Россиядагы төп газета, Российский газетаның баш мөхәррире, ул безнең шәкертебез Владислав Фронин. Һәм инде безнең республикага әйләнеп кайтсак, менә бөтен барлык мәгълүмат чараларын үз кулында тотучы безнең министрлык һәм аның министры дип әйтәбез инде без үзебезнең министр, ул мәсьәлә мәгълүмат чаралары агентлыгы, аның җитәкчесе Айдар Сәйдгәрәү улы Сәлим Гәрәев та безнең элекке шәкертебез. Шулай ук барлык медиа чараларын берләштерүче безнең акционерлык җәмгыяте бар, Тат медиа җәмгыяте. Аның җитәкчесе Шамил Мөхәммәд Садыйков та безнең шәкертебез. Һәм менә Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясының җитәкчесе Иршат Юнуса Әминов шулай ук безнең журналистика бүлеген тәмамлаган кеше. Һәм без аларның барысы белән дә нык элемтәдә. Алар безгә бик нык булышалар, шушы практикаларны студентларның оештыруда кулга-кул тотыныш эшлибез һәм барлык менә шу җитәкчеләргә дә, төрле мәгълүмат чараларының җитәкчеләрендә форсаттан файдаланып мин бик зур рәхмәт әйтәсем килә инде. Әгәр журналист булырга телисез икән, безнең шушы югары мәктәпкә килсәгез иде, аның өчен инде менә безнең кызлар кебек төрле бәйгеләрдә катнашырга кирәк, бик актив иҗат итәргә кирәк. Һәм мәктәптә бердәм дәүләт имтиханын, әдәбиятны сайларга кирәк. Кылыгызга киртләп куегыз әдәбияттан имтихан. Һәм инде без үзебездә иҗади имтихан алабыз университетта абитуриентлардан. Менә шу сынауларны узганнан соң безнең студентларга мөмкинлек бар. Безнең бюджет орыннары бар. Киләсе елда шактый гына бюджет орыннары каралган. Менә шу татар журналистлары әзерләү өчен махсус рәвештә һәм ул яңа милли медиа чаралары дигән профиль. Менә шу профильгә без инде көтеп калабыз абитуриентларны һәм киләчәктә бергә шулай журналист кадрлар әзерләүдә шулай уңышлы эшләсәк иде. Тагын шул ук форсаттан файдаланып, менә безнең университетның шактый бай традициялары 216 ел тулды безнең университетка, күптән түгел генә һәм менә шушы 2 томлыкта, шушы чорда төрле өлкәләрдә үзләренең зур ачышларын ясаган галимнәрнең менә шушы алар турындагы китап чыгардык без университет. Һәм университет җитәкчелеге сезгә бүләк итәргә дип шу китапны тапшырды. Аллаһыма рәхмәт ясын. Васил әфәнде, рәхмәт үзегезгә. Кабул итеп алдык. Рәхмәт, уңышлар телим. Рәхмәт сезгә. Кызлар, чираттагы сорау сулдан уңга 13-нче сан 5 хәреф. Шигъри юллар. Бу шигъри юлларның авторы кем? 3 наданга алмашынмас бер язу белгән кеше, мәгърифәт истәр, иренмәс хиш кеше булган кеше. Әдилә басты иң беренчеләрне булып тимәгә. Әдилә җавап нинди булыр? Тукай. Габдулла Тукай. Һәм ул дөрес. Әдилә, бер балны тапшырабыз үзеңә. Гомумән үзең шигырьләр белән дусмы син? Әйе, мин бик яратам Тукай иҗатын һәм әле аның әсәрләре ул минем өстәл китабым. Аның китаплары һәм берсен әле мин сезгә дә ятлап килдем. Укып күрсәтәсеңме? Әйе, укып күрсәтәм сезгә. Әй, рәхим ит әле, рәхәтләнеп тыңлыйк әле.
Мин әзерләдем Габдулла Тукайның «Субханалла» дигән бер бик кызыклы гына бер шигырен. Рәхим ит. Сабый чакта өйрәткәндә мине хәлфә, рәхмәт аңар, өйрәтте бер яхшы нәрсә. Субханалла дип әйтү тиеш, бер мән яңа гына тулган айны күрсә. Шул заманнан бирле айның туганына, һәм дә алтын көпшәк төсле тулганына карап, күңелем минем кайчак хайран кала. Дием шунда: Субханалла, Субханалла. Бу әйтүем хәер минем гадәт кенә, бу бер төрле булган дини әдәп кенә. Бер вакытым бар, әйтәм моны чын күңелдән, хәлфәм, яусын сиңа һаман рәхмәт кенә. Менә нәрсә? Күрәм бәгъзән сөйгәнемне, көннәр, төннәр буе гыйшкы берлә көйгәнемне. Хәлфәм, аны күргәч телем тотлыгадыр, эшкә кушам һаман шул ук белгәнемне. Тулган айга охшаш башы, йөзе аның, яңа туган айга охшаш кашы аның, күңелем аңар карап торып хайран кала. Әйтәм чынлап: Субханалла, Субханалла. Әгәр күрсә ул матурны Гайнетдиннәр, гади генә Котбетдиннәр, Сәйфетдиннәр, Субханалла дию кайда аларга соң? Укымаганалар, бер нәрсә белмиләр. Әгәр хәлфә, мин дә шулай надан булсам, синнән гыйлем ала алмыйча калган булсам, әйтер идем алар кеби мин гыйрфансыз, ай-яй, бигрәк матур икән чукынган кыз. Әфәрин! Субханалла! Диге. Бір балны тапшырып куябыз сиңа. Рәхмәт. Шушы шигырьнең хисләре белән без дәвам итәрбез. Алга таба уеныбызны өстән аска 9-нчы сан 8 хәреф. Вакытлы басмалар. Адилә? Матбугат. Матбугат һәм ул дөрес. Бал синеке. Чираттагы сорау сулдан уңга 15-нче сан 4 хәрефтән торган сүз булыр. Кызлар, синонимы кирәк. Дус, тәш, Адилә. Ахир түгелме? Ахир түгел шул. Бик еш кулланыла торган сүз түгел ул. Кыйынсынсагыз, калдырып торырга мөмкин, чөнки безнең әле 16-нчы санны ачып караганнан соң ниндидер мөмкинлек туарга мөмкин, шулай бит, име? Барып карыйкмы? Әйе. Әйдәгез әле 16-нчы сан астындагы сорауны яңгыратыйм әле үзегезгә. Габдулла Тукайның Казандагы әдәби музее бинасы кем йортында урнашкан? Алсу? Шамил. Шамил йортында урнашкан. Дөрес, Алсу. Бер бал синеке, җавап дөрес. Менә шушыннан соң хәзер 15-кә тагын бер әйләнеп кайтсак, ниндидер бер яңалык булмас микән? Әшнә. Әшнә, дөрес, әшнә. Шуннан да күп кулланыла торган сүз түгел, ләкин әшнә дигән сүз бар, дус, иш дигәннең синонимы әшнә. Карагыз әле, дусларыгыз күпме соң сезнең? Дусларым күп. Балачак дусларым да бар инде, аларга сәлам әйтәсем килә шул уңайдан. Мин үзем Әлмәттән һәм Миңелбай авылында туып үскән кеше буларак инде безнең урамда шундый бер коллектив бар дип әйтергә инде, һәм шушы дусларым мин әле дә таралышып бетсәк тә без төрле якларга һаман элемтәдә авылга кайткан саен күрешәбез, очрашабыз. Һәм инде Казанда да дусларым күп, мәктәп дусларым да күп, Әдилә дә минем җан дустым, Аллаһка шөкер. Синең дусларың бармы? Әлбәттә дуслар бар, ләкин чын дуслар алар күп булырга тиеш түгел дип уйлыйм. Чын дусларым бармак белән генә санарлык, һәм мин аларга чын күңелдән ышанам. Ул инде минем 1-нче сыйныфтан бирле бергә укыган классташым. Бүген ул Алабугада укып ятса да, без аның белән барыбер шушы ничә чакрым җирне якынайтып аралашып, һәрвакыт күрешеп торабыз. Һәм инде минем дусларым, мин 5 яшьтән бирле авылыбызда Фарил абый Дөлмиев җитәкләгән Сандугач халык уянкыралары ансамбленең шәкерте. Һәм шушы ансамбль белән без Татарстанны аркылыга буйга гизеп чыктык. Һәм әлбәттә юлда дуслар бит инде ул юлда йөргән чакта сынала.
Һәм менә шул ансамбльга мин йөргән вакытта шулай ук йөргән дусларым бар. Бүген дә без алар белән аралашып торабыз. Авылга кайткан саен күрешәбез, фольклор ансамбльләрне оештыра. Инде күбебез эшли, кемдер каядыр еракта укый, шулай ук яңа буын үсеп килә. Шулай да без барыбер җәен, көзен, кышын пикникларга чыгып керәбез, урманнарда йөреп кайтабыз. Форсаттан файдаланып, мин үземнең тагын бер остазым Фарил Абыйдылмиевка бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә, чөнки ул миңа дөнья күрсәтте һәм бәлки мин бу урында басып та тормаган булыр идем, әгәр дә менә шулай чыныкмаган булсам. Ярар, карале Лилия, менә син инде инструментның бик зурысын сайлаганың. Әйе, кирмәннән курайны гына күтәреп килдем. Яхшы. Әлеге. Бәлки башкасында инде. Димәк, син башка инструментларда да уйный беләсең? Әйе, әйткәнемчә 5 яшьтән бирле уйныйм. Башта инде ул иң беренче уен коралы безнең курай. Аннары соң мин безнең композитор Яруллина исемендәге музыка мәктәбе бар. Шул музыка мәктәбендә баян классын тәмамладым. Аннары инде безнең ансамбльдә мин гармунда уйнадым. Һәм менә ахыргы елларда гына әле сырнайны да үзләштердем. Шаккаткыч. Шулай да курайда бүген безгә уйнап күрсәтәсең бит инде. Әлбәттә. Рәхим ит әле, Әйдә. Тыңлап үтик әле. Сокландыргыч мизгилләр белән иткәнең өчен Лилия, бик зур рәхмәт һәм бер балны сиңа биреп куябыз. Кич буе тыңлап утырырга риза. Шушы курай моңнарын. Уйны дәвам итмичә булмый. Чираттагы сорау игътибар белән тыңлыйбыз. Сулдан уңга 22-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Бу сорауда төшеп калган сүзне табарга кирәк, кызлар. Гаяз Исхакыйның көтелгән нәрсәдер әсәре. Көтелгән кем әсәре? Героебыз мәдрәсәләргә укырга китә. Мәдрәсәләрдән укып кайтып, никах көне килеп җиткәннән соң Бикеш. Адилә төймәгә басты, җавап бир. Һәм җавап Бикеш. Бикеш шул җавап дөрес бүләк. 1 бал синеке. Үстән аска 19-нчы сан 4 хәреф. Син аны тота барасың. Ул синнән кача бара. Нәрсә булырга мөмкин бу? Адилә. Акча. Шул, акчаны яратасыңмы соң, Адилә? Бик күп яратмыйм, ләкин ансыз яшәп булмый. Шулай шул, балны сиңа да бирмичә булмый инде. Балны сиңа биреп куябыз инде. Җавабы дөрес бит. Җавабы дөрес. Акча темасына тукталып тормыйбыз, кызлар. Сулдан уңга 20-нче сан 3 хәрефтән торган сүзне белергә кирәк булачак. Кыш карлы булса, нәрсә ярлы булмый диләр. Алсу. Җәй. Шулай булмый. Җәй ярлы булмый. Кыш карлы булса, һәм балда синеке. Алсуга алкышлап куйыйк. Быелгы җәйге елларыгыз ничек узды? Мамадыш яклары бит инде безнең җиләге һәм инде
жилек бизнесі белән дан тоткан яклар. Әлбәттә без жилек җыйдык. Ул минем өчен ниндидер медитация шикелле, чөнки син табигать кочагында, сине беркем борчымый, син үзең генә, үз киеңә генә, әкрен генә шул җилегеңне тутырам дип утырасың. Үз уйларыңа бирелеп, кышлар сайрый. Гомумән, бу процесс бик тә ошый миңа, һәм мин чыннан да ял итеп кайтам. Аллага шөкер, бакчада да уңыш бик күп булды, ифрат күп булды, һәм уңышы булгач аның эше дә күп. Җәй авылда узды, кыскасы. Мин дә җиләк темасын дәвам итим әле. Без әни белән җир җиләген алай кызыкмыйбыз, бакча җиләген яратабыз. Һәм безнең үзебезнең шундый плантация дип әйтергә була инде ул әни белән әни сәлам. Плантациябыз бар. Һәм җәй буе июнь-июльдә шушы баштан майда чыгып аларны эшкәрттек, аннары үстердек, аннары тагын кабат уже җиләген эшкәртеп, сату белән дә шөгыльләнеп барсы бергә барды. Бакча дигәч, минем әнинең иң яраткан җире инде ул бакча, һәм мин үзем иң беренче шул бакча дип түгел инде, әнигә ярдәм итәр өчен бакчага чыгам. Менә быел кишер мин чәчтем, шуңа күрә уңмады ул быел безнең беренче тапкыр Ләкин аңа карамастан безнең шия бик уңды һәм слива бик уңды. Ансын сине утыртмаган идең мәле? Ансын мин утыртмаган. Без алга таба дәвам итеп карыйк әле. Өстән аска 14нче сан 7 хәрефтән торган сүз булыр. Татарчасы кирәк инде менәң анонс. Лилия? Бәлки ул хәбәрдер. Бәлки түгел, дөрестән дә шулай. Ал хәбәр һәм бал синеке. Сулдан уңга 17нче сан 4 хәреф. Су, туфрак, Адилә. Һава. Һәм ул дөрес. Бер бал синеке, Адилә. Чираттагы сорау өстән аска 21нче сан 4 хәреф. Синонимы кирәк булыр. Сылу, төс. Адилә. Бер. Зифа. Дөрес. Бал синеке. Зифа. Зифа дигәннән сорыйсы килә. Менә сез шул чаклы шибәр, шул чаклы матур, гүзәл кызлар, спорт белән дусмысың үзегез? Физик хезмәт белән рухи хезмәтне аралаштырып барырга кирәк дип уйлыйм. Ялкауланам, дөресен генә әйткәндә, булай төптән торып спорт белән шөгыльләнергә, ләкин үзеңне тонуста тотырга кирәк дип уйлыйм. Безнең университетта физкультура фәне бар бит инде, шулай да һәм безне беренче курстан ук бүлделәр төрле юнәлешләргә. Баскетбол анда кемнең тагын нәрсә, минем аэробика лекте. Аэробикада безнең махсус степлар була, һәм біз анда спортка караганда күбрәк биебез дияргә дә була инде. Һәм шушы сыйныф дип әйтергә инде, шушы бүлмәдә без төрле биюләр әзерләп, күнегүләрне ясап, әзерләнеп, тулы бер номерлар әзерлибез, һәм шушы номерлар белән футболдамы, хоккейдамы спортсменнар ял иткән вакытта чыгышлар ясыйбыз. Группа поддержки була инде урысча әйткәндә, менә шулайрак. Мин безнең университетта баскетболга йөрим, физкультурага. Без анда бик әйбәт итеп шөгыльләнәбез. Бик күп күнегүләр анда, бөтен көчне биреп, яратып йөрим физкультурага һәм күптән түгел генә әле менә фитнес залга йөри башладык дус кызым белән, һәм бик зур тәэсирләр, бик ошады безгә. Алга таба да ташламыйча, менә аны бер башласаң ташлыйсың, шул кай вакыт менә ташламыйча гына йөрергә иде дигән исәптә. Шулай булсын, кызлар, сәламәт тәндә, сәламәт акыл, тәннәрегез, акылларыгыз сау, сәламәт булсын, ярыймы? Чираттагы сорау сулдан уңга 23нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Язучы, нәшир, җәмәгать һәм сәясәт эшлеклесе кем булырга мөмкин бу? Алсу? Фатих. Дөрес бу. Син куркып кына җавап бирдең. Без бар булда кабул итәбез, ярыймы? Бер балны сиңа тапшырабыз. Шунсы кызыклы, Фатих Кәрими ул минем авылдашым. Шулаймы ни? Әйе. Әйтергә онытканмын, мин үзем Миңлебай авылында туып үскән кыз, һәм безнең анда Фатих Кәрими исемендәге музей да бар, һәм аның ул яшәгән йорт тирәсендә парк ясаганнар, һәм мин нәкъ шушы паркның каршында торам. Мөгъҗиза бит бу. Яхшы, ни булса да балны сиңа бирдек. Рәхмәт, матур мәгълүмат өчен.
Biz bosh vatqishni shishib ta bitirdik bit shusha mezgilda. Rahmat bek motor o'yin uchun. Ham endi albatta naqd shusha o'rinda qaysi bizning misha bal jig'anin e'lon etib ketirgan kerakdir. 8 bal iyalari ikki qizimiz Liliya G'imazova ham Alsu Mansurovalar. Qizlar bek rahmat o'zingizga. 11 bal iyasi bo'ldi Adila Zakirova. Liliya qaysılı Liliya, mamadışlar sine başıya deyip jırlaysa keladi Liliya keladi bunda. Ketdi şar bara qo'ya. Sen o'ylagan sonmi Liliya jidashsan. Sening qo'llarga topshiramiz mana shu ipi qizdirg'ichni. Bu bo'lak seniki, rahmat. Men birga kelgan vaqtda qizlarga da aytdim, toster olsam yarar edi debgina kelgan edim. Mana o'zimga ilagibda qo'ydi. Ham shu o'rinda men o'zimning yaratgan, menga kuch berib turgan, mening uchun jon atgan avldoshlarimga, kishi kirmanlilarga zo'r salom jibaram. Yaratgan aytiyim, aniyime. Ular har vaqt menga tirak bo'ldilar. Ularga da zo'r salom. Men big boy, chunki mening 2 abiyim bor. Alar da benim için jon atıp duralardır. Rezine ham Badar abilerime degin qaynar salamlar abi mimanda. Ham indi meni bilgan barcha do'stlarimga, tuğanlarıma qaynar salamlar jetkirem. Alsu dilim alsu, nek yuragim yarsu deb jırlab qo'yarim shu o'rinda Alsu keladi. Ketdi. Alla. 9-sa. Şaş kettirgich. Mana shu bo'lakni Tatariston Yangi Asr teleradio kompaniyasi sizga topshirishga qo'shdi. Rahmat. Rahmat sizlerimni şuşa kollektivga, qizlarga bildiren birinchi shiratda bek qiziq bo'ldi, rahat bo'ldi. Ham indi menim uchun jon atib turgan, kuch berib turgan anime, привет, ani salam, ani oilama, do'stlarimga, avldoshlarimga, Minglibay avluna, ham indi animning tug'an avli yashovchiga da salom jibaram. Kafedraga salamimni aytam, gimnaziyama salamimni shulay yetkazam. Big zo'r rahmat sizga. Men mana shu bo'lakni, mana shu o'z pishirgichni o'yinimizning jenguvchisi bo'larak kuchli olqishlar ostida sizga qo'llarga topshiraman. Rahmat Adila, qutlug sizni. Bizning o'yinimizning shartlarini xatarlasang, jenguvchiga taqdim etilgan super o'yin dedim bit. Başta selamlarımni jetkirem. Men salamimni aytam atiyim, aniyime, Ruzila apayıma, abilerime, barlık tuğanlarıma, yakınlarıma, Külşarip avluna, 13-901 türkümüme, kurator biz Rasima apaga, menim dostlarıma, meni bilgen her bir kişiге zo'r salamlar, ham Tatariston Yangi Asr teleradio kompaniyasına bek zo'r rahmat chaqirulari uchun. O'yin bo'yicha nishlaymiz so'ng Adila. Men munda keldim, nishikina bo'lsa da super o'yinda qatnasham deb shunga ko'ra birinchi fikrimni saqlab, men super o'yinda qatnashib qarorga bo'ldim ali. Mana qoidalarni anlatib o'tam. Bizning ekranda kelib chiqashaq Tatar xalq maqali. Maqalning birgina so'zi oshiq. Endi qolgan so'zlarini bizning o'yinchimiz Adila 1 minut vaqt ishida shishib aytib berga tegish. Ixtibor ekranga. Ketdik. Dostluk degan söz bilan boshlanadi. Tag'in 3 so'z. Besh, 4, 3, 2, 1.
Адилә вакыт чыкты һәм синнән җавап. Мин үз вариантымны әйтеп карыйм. Әйдә, әлбәттә. Дуслык мең кайгыдан булыша. Дуслык мең кайгыдан булыша. Мәкалне ачабыз. Дуслык таш кыймадан ныграк. Алкышлап җибәрик Адилә безгә. Адилә, син бик нык тырыштың. Син барыбер да шушы уенның җиңүчесе булып каласың. Һәм әлбәттә инде бүләк ни кызганыч синең белән кайтып китмәячәк, ә син фақат матур, яхшы кәеф белән бүген юлга кузгалачаксың. Алкышлар үзеңә! Мөхтәрәм тамашачылар, башваткыч уены бүгенгә дә тамам. Бүген бездә кунакта Казан Федераль университетының югары журналистика мәктәбе шәкертләре катнашты. Яхшы билгеләргә укысыннар, матур-матур мәкаләләр язсыннар, күп китаплар укысыннар. Аларның язмаларын укып безгә дә сокланырга һәм куанырга насыйп булсын. Уңышлар үзләренә, кызларны!